Xayrlı kun o'quvchilar. Sizni Tatarcha onlayn maktabda salamlayman. Ham sizga yaxshi kayflar tilab, bugungi tatar tili darsin boshlaymiz. O'quvchilar, әлеге so'zlarni 2 turkumga ayirishga kerak. O'ylab qaraylik hali. Javoblarni tekshiramiz. Birinchi turkum yoz, ul, yemli, keldi so'zlari. Ikkinchi turkumda ism, almashliq, sifat, fi'l. O'quvchilar, birinchi turkumda so'zlar, ikkinchi turkumda ularning atamalarini to'pladik. Әлеге so'zlar bizga bugun dars borishida kerak bo'lacak. O'quvchilar, hozir ekrandagi rasmga e'tibor etingiz hali. Resimde нәрсе күрәсез? Иның иң мөһим өлеше нәрсе дип уйлыйсыз? Дөрес, балалар. Иның иң мөһим өлеше аның нигезе булыр. Нигез ныклы булмаса, җимерелергә мөмкин. Иның нигезе булган кебек үк җөмләләрнең дә нигезе була. Укучылар, уйлап карыйк әле. Җөмләләрнең нигезе нәрсе булыр икән? Дөрес, балалар, җөмләләрнең нигезе ия һәм хәбәр. Ия белән хәбәрне бер генә сүз белән ничек итеп атарбыз? Җөмләнең баш кисәкләре. Димәк, укучылар, бүгенге татар теле дәресендә без сезнең белән җөмләнең баш кисәкләре ия һәм хәбәр турында сөйләшербез. Укучылар, әйдәгез әле бергәләп менә бу җөмләне укыйк. Ямлы яз килде. Yoz sözüne сорау куеп карыйк әле. Yoz нәрсә? Килде сүзенә сорау куеп карыйк. Килде, ни эшләде? Yoz килде. Укучылар, уйлап карыйк әле. Бу җөмләнең нигезе була алар микән? Әйе. Yoz җөмләнең иясе, килде җөмләнең хәбәре булыр. Димәк, җөмләнең иясе нинди сорауга җавап бирә? Кем, нәрсә? Җөмләнең хәбәре нишли соравына җавап бирер. Укучылар, yoz сүзе нинди сүз төркеме белән белдерелер икән? Исем сүз төркеме, дөрес. Хәбәр килде нинди сүз төркеме белән белдерелер? Фиғл, дөрес, укучылар. Хәзер алдагы җөмләне укыйк. Ул бөтен дөньяны шатлыкка күмде. Җөмләнең иясен табыйк әле. Кем? Ул нинди сүз төркеме белән белдерелгән, укучылар? Алмашлык. Яхшы, алга таба дәвам итәбез. Яз күңелле ел фасылы җөмләсендә җөмләнең хәбәрен табып карыйк, укучылар. Яз җөмләнең иясе, ел фасылы җөмләнең хәбәре. Ел фасылы нинди сорауга җавап бирер икән? Ел фасылы нәрсә? Бик кызык килеп чыга әле бу, балалар. Димәк, хәбәрдә нәрсә соравына җавап бирә икән. Димәк, укучылар, җөмләнең иясе исем һәм алмашлык белән белдерелә, җөмләнең хәбәре фиғл исем белән дә белдерелергә мөмкин. Укучылар, без сезнең белән әле генә җөмләләр белән эшләдек. Һәм бер-берсе белән бәйләнештә булган менә шушындый текст барлыкка килде. Укучылар, әгәр дә ия белән хәбәрнең җөмләдә урнашуына игътибар итсәгез, ия хәбәрдән алда килә, хәбәр җөмләнең ахырында килә. Менә бу җөмләне алсак, ничек булыр икән? Тиздән шаулап яфрак ярыр, озын ак каен. Нәрсә? Каен җөмләнең иясе. Нишләр? Яфрак ярыр, җөмләнең хәбәре. Балалар, игътибар итегез әле. Җөмләнең хәбәре иядән алда килгән бу очракта. Ләкин бу җөмлә безнең башка җөмләләрдән нәрсәсе беләндер аерыла. Уйлап карыйк. Укучылар,
Ие белән хәбәр үз урыннарында килмәскә дә мөмкин. Бу тойгылы җөмләләрдә һәм шигъри юлларда күзәтелә. Инде иянең астына бер сызык, хәбәр астына 2 сызык сызабыз. Укучылар, дәресләрдә кулланырга уңайлы булсын өчен әнә шундый схема булдырдык. Әйдәгез әле схеманы тагын бер кат карап чыгыйк. Җөмләнең баш кисәкләре ие һәм хәбәр. Ие кем нәрсә соравына җавап бирә, хәбәр нишли нәрсә соравына җавап бирә. Ие күпчелек очракта исем алмашлык белән белдерелә, хәбәр җөмләдә фигыль һәм исем белән дә белдерелергә мөмкин. Ие белән хәбәрнең җөмләдә урнашуына тукталсак, ие гадәттә хәбәрдән алда килә, ә хәбәр җөмләнең ахырында урнаша. Әмма кайбер очракларда, шигъри юлларда һәм тойгылы җөмләләрдә ие белән хәбәр үз урыннарында килмәскә дә мөмкин. Иянең астына бер сызык, хәбәр астына 2 сызык сызабыз. Укучылар, әлеге схема безгә алдагы дәресләрдә кулланыр өчен уңайлы булыр дип уйлыйм. Шуның белән татар теле дәресе тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.